Татар авыллары ерактан күренеп тора. Моңа йорт куралтыларының чиста түзүк булуы гына түгел, Сола уртасындагы монарасы күккә ашкан мәчетләре дә сәбәпче. Пермь крае Коңгур районында урнашкан Тор авылы белән дә нәкъ шулай булды. Сола белән танышуыбызны иң элек Аллаһ йортыннан, аның тарихыннан башладык. Безнең теркәлгән документлары булмаса да, анда язылган. Гобайдулла мулла, указной мулла булган инде. Ул 1758 елны туган. Авылыбызда безнең булган 3 мәчет, булган мәчетнең 32 елны манарасын кисеп төшерәләр. Шуның белән безнең мәчетнең тарихы 70 елга тукталып кала. 2000 елда авылга нур иңә, иске балалар бакчасы бинасыннан мәчет төзеп куялар. Тыштан матур булса да инде бик таушалган. Мәчетебез авария хәлендә ди мәхәллә рәисе Идиятулла әфәнде. 2017 елда попечительләр шурасы оеша, аны шушы авылның эшкуары Хауиев Алмаз җитәкли. Ул алда искә алган Хауи мулланың оныгы. Бик зур эш башлап җибәргәннәр. Тиздән авыл яңа гыйбадәтханәле булачак. Инде проектта әзер, чыгымнарга килсәк 12 миллион сум тирәсе. Авылдашларыбыз шиткә чыгып киткәннәрнең дә ярдәмен тоябыз ди Идиятулла Назин. Үзебезнең предприниматель Алик Ханиф улы Габдулхаев бирде 32 меңнек шушы калай. Фундаментын эшләдек, мәхәллә утырышында сөйләшеп, хуҗалык башына 5 мең акча җыярга булдык инде. 400 хуҗалык, авыл кешесе бик актив катнаша. Яңа мәчет халыкны да уятып җибәрер иде дигән өметтә алар. Кызганыч, мәчеткә йөрүчеләр сирәк икән, җомга намазларына 20гә якын кеше җыелабыз. Әле яртысыннан артыгы хатын-кызлар. Мәчетне бездә әбиләр саклап калды ди Идиятулла әфәнде. Әмма ураза, Корбан бәйрәмнәре зурлап үткәрелә. Шәхси йортларда да Коръән ашлары, ифтарлар еш уза. Biz моңа үзебез дә шаһит булдык. Сәфәребез изге Рамазан аена туры килде. Безнең төшерү төркемендә ифтар ашына чакырдылар. Elhamdülillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Biz хәзер Ибраевлар гаиләсенең мул табыны артында. Самат Ибраев Тор авылының имамы. Бу вазифага 1 ел элек алынган. Намазга басуыма 3 ел, аңынчы ислам нигезләрен тирәнтен үзләштердем. Пермдә мәдрәсәдә дини белем алдым ди ул. Юлда еш йөрүгә туры килә. Дингә якынлашуыма да шул сәбәп ди. Тормышның ничек кыска икәнен күрәм. Шуңа күрә бик курыктым, ничек җавап биререм дип. Шул көнне дингә киләлми калырым дип курыктым. Укымаган намазларга ничек җавап биререм дип. Менә иң нык этәргеч шул булгандыр. Хатыны Лариса ханым белән 3 бала тәрбияләп үстергән алар. 3 малай, өчесен дә үз үрнәкләрендә тәрбиялиләр. Ихдина сираtal мустaqим. Сираtal лазина ан'амта алейхим гайрал магдуби. Аларның барының да дингә тартымнары бар. Өйрәнәселәр килә. Менә әле мин диндә түгел, минем өйрәнәм генә, ул улым алайым күрәе 11 класста укыганда артыкка барырга туры килде аңа. Һәм ул шушы Дагестан малайлар белән бер отрядта булды. Ул анан кайтты, анан уже сүрәләр өйрәнеп кайтты. 1 ай эчендә. Авыл халкы да Самат Ибраевның эшеннән, үрнәгеннән бик канәгать. Авылда мәктәп белән, клубтагы кешеләр белән, клуб белән менә булай элемтәгә кирип, аннары бәйрәмнәрне үткәрү, йолаларны, дини йолаларны, Корбан бәйрәмнәре, аннары ураза бәйрәме. Алар барысы да мәчет аша үтә, әйтергә кирәк. Авылда хәзер диннең йогынтысы үсте дип әйтергә мөмкин. Яхшыга өметләник, безнең халык камиллеккә омтылучан бит. Минеке дә начар булмасын дип эшли. Иң мөһиме матур үрнәк. Мул табын белән каршы алган Ибраевларга рәхмәт әйтеп, инде юлга кузгалырга вакыт. Сүз уңаеннан өстәлдә кибеттән сатып алынган ризыклар бөтенләй юк иде. Барсын да хуҗабикә Лариса ханым әзерләгән. Мин эшләмим, шуңа бөтен игътибарым гаиләмә, гомумән кияүгә чыккач үземне иремә, балаларыма гына багышлау иң зур хыялым иде. Бик бәхетлемен ди ул. Мул табыннарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Табада өйегездә, йортыгызда кунакларыгыз күп булсын. Күкмара сәүдә маркасының менә шушы иң яхшы эшләнмәсе сезгә һәр вакытта да ярдәмгә килер. Рәхим итеп алыгыз. Амин, шуйгысын. Рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Гөлия Садыкова, татарлар, Тор авылы, Пермь крае.